Selam dostlar, Muzikal Koy Market Paradının şiratdagi neticeleri bilen tanışır vaqtda жетті. 15-likte bu yılı nindi jırlar atnaның lideri kim? Bu sıravlarga cevap alдағы minutlarda. Dekabrga oyak bastık, Әдилмәк татар жыры халыкара фестивалына да күп калмады дигән сүз. Җырчылар дулкынлана, тамашачылар зарыгып көтә, ә без 15-леккә күз салыйк. Хит-парадка бу атнада килеп кергән җырчылар сезгә бик яхшы таныш. Һәм аларның җырлары да күптән инде хитка әйләнде. Ленар Сәйфиев көтәм җырында мәхәббәт турында җырлый дип уйласагыз, ялгышасыз. Минемчә ул сөйгән ярын түгел, нәкъ менә татар җыры фестивален көтә. Көтмәслектә түгел шул, мондый грандиоз тамаша елга бер генә була. Нур булып, жыр булып, үреләм жаныңа. Бір күсәм танырмын, бар бір табармын. Еларны иярләп, ашып кил яныма. Гөмер җитсен сине таныр өчен, гөмер җитсен сине табыр өчен. Көтәрмен мин гөмер буе табылгына. Көтәм сине көтәм, йокыга талганда. Көтәм сине көтәм, уянып барганда. Көтәм сине көтәм, сулышын алганда. Афакларда томан таралганда. Көтәм сине көтәм, йокыга талганда. Көтәм сине көтәм, yakın, tarabız yeneşe yaratı yarında. İrkelep nazlarımın, jüritip yazarımın. Vəğdə birsən əgər birgə qalırğa. Günlər jitsin seni yazar üçün, tünlər jitsin seni nazlar üçün. Yaratırmın gümür buyu tabılğına. Көтәм сине көтәм, йокыга талганда. Көтәм сине көтәм, уянып барганда. Көтәм сине көтәм, сулышым алганда. Афакларда томан таралганда. Көтәм сине көтәм, уянып барганда. Көтәм сине көтәм, һәр сулыш алганда. Афакларда томан таралганда. Көтәм сине көтәм, йокыга талганда. Көтәм сине көтәм, уянып барганда. Көтәм сине көтәм, томан таралганда. Афакларда томан таралганда.
Фестивальнең кызыклы үзенчәлекләре белән алга таба танышырбыз. Әлегә 14нче урын. Күңел кошы җыры белән Эльмира Сөләйманова. Мөгаен һәр җырчының иң зур хыялы халык мәхәббәтен яулау һәм иң популяр җырчы булудыр. Татар җырчылары шуңа өстәп әлен алтын барсияләре булырга да тели. Бу хыял тормышка ашмаслык түгел. Шулай итеп Татар җыры фестиваленең номинанты булу өчен ни эшләргә кирәк соң? Беренчедән, әлбәттә, җырлый белергә кирәк. Икенчедән, төс кыяфәтең килешле булуы бик мөһим. Сәхнәдә башкалардан аерылып торучы, кабатланмас образ тудыра алсаң, ярты уңыш синең кулыңда дигән сүз. Ә өченчедән, бу хакта бераз гына соңрак. Чиратта 13нче урын. Дилә һәм Булат Нигъмәтуллиннар. Бер-береңне ихлас яратканда, ярлар керми арага. Насип булсын иде һәр йөрәккә, мәхәббәттән кайнар яннарга. Барлы яшәсеннәр гашык җаннар, язгы сүз әйтерсең һәр көндә. Ахир зөһрәләрне саксыйым, ихлас телим һәр кемгә. Барлы яшәсеннәр гашык җаннар, язгы сүз әйтерсең һәр көндә. Ахир зөһрәләрне саксыйым, ихлас телим һәр кемгә.
Мәхәббәтнең сәрле ашкышларын саклый гашыкларның йөрәге. Тоеп яшәү кирәк бу тормышта, бер-береңгә һәр чак кирәген. Парлы яшәсеннәр гашык җаннар, назлы сүз әйтелсен һәр көндә. Ахир зөһрәләрне саксыйм, ихлас телим һәр кемгә. Парлы яшәсеннәр гашык җаннар, назлы сүз әйтелсен һәр көндә. Ахир зөһрәләрне саксыйм, ихлас телим һәр кемгә. Татар җыры фестивале һәм аның номинантлары турында сөйләшүебезне дәвам итик. Җырга сәләт һәм сәхнә образы турында әйтеп киттем инде. Әмма өченче шарт минемчә иң мөһимедер. Ул да булса популяр җыр яздыру. Радионы кушсаң радиода, телевизорны кабызсаң телевизорда, хәтта суыткычны ачсаң, анда да син яздырган хит яңгырап торырга тиеш. Заманында Вәсилә Фаттахованың туган як җыры әнә шундый мега хитка әйләнгән иде дә. Бу җырны хәтта татарча белмәүчеләр дә бик яратып җырлап йөрделәр. Вәсилә Фаттахова хәзер дә безнең хит-парадта еш күренгәли. Бу юлы ул 12нче урында. Мәхәббәтен яулау авыр булса да мөмкин эш. Ә менә шул мәхәббәтне еллар дәврендә саклап кала алу, моны җәмәгать һәр җырчы да булдыра алмый. Дистәләрчә еллар үз позициясын нык саклаган җырчылар күп түгел. Һәм шуларның берсе һичшиксез Хәния Фәрхи. Yazlardan gına tırmay yazmış, Güzgü jimler payşağı iseler, Gerçi gütüne ışanmamın, Sin dünyada yaşayıseler. Sin dünyada yaşay, sin dünyada yaşay, sin dünyada yaşayıseler. Sin dünyada yaşay, sin dünyada yaşayıseler.
Sağnularda canlı kiseler, sağnulardan dava şuşu bulur. Sin dünyada yaşiliseler, Sin dünyada yaşi, sin dünyada yaşi, sin dünyada yaşiliseler. Sin dünyada yaşi, sin dünyada yaşi, sin dünyada yaşiliseler. İqtibар etken bolsagыз, bugungi çıgarılışыбыз kliplarga ayırgıça bay. Zamana jırçылары mümkinlik buldu isen, jırlarına klip çıra başlay. Bu anlaşılады. Jırны популяр итүдә клипнең әһәмияте бик зур. Татар жырын оештыручылар да клипларга бик зур игътибар бирә. Интернетта иң күп каралган клип авторлары әлбәттә инде Татар җыры фестиваленең номинантлары исемлегенә керергә лаек. Илназ Гариповның «Миңа барыбер» җырына төшерелгән клипы мәсәлән интернет кулланучылар тарафыннан 13 000 тапкыр каралган. Афәрин Илназ. Ләкин бу әле югары күрсәткеч түгел. Бу атнада Илназ 10-нчы урында. Синең белән очрашуны көткән мизгелләрнән ничек аңлатыйм, минутларымны куам ашыктырып, сәгатьләрне шундый яратмыйм, дуга укыгандай күңелемнән исемеңне мең кат кабатлыйм, минутларымны куам ашыктырып, сәгатьләрне шундый яратмыйм. Исем китми хәзер бер нигәдә, ничек яшәрмен мин барыбер, мин барыбер. Әгәр юллар кисәк аерылса, сине эзләп туам тагын бер, тагын бер. Сине язмышымна рәхмәт укыйм, калганны миңа барыбер, барыбер. Калганны миңа барыбер, миңа барыбер, барыбер, миңа барыбер, барыбер. Синең йөрәк минем кулларымда, йөрәгемне сиңа бирәмен. Тормыш салкыннарыннан сакларга, назларыма сине төрәмен. Икебезгә булсын барыбер юл, башка юллар мин һич теләмим. Тормыш салкыннарыннан сакларга, назларыма сине төрәмен. Исем китми хәзер бер нигәдә, ничек яшәрмен мин барыбер, мин барыбер. Әгәр юллар кисәк аерылса, сине эзләп туам тагын бер, тагын бер. Сине язмышыма рәхмәт укыйм, калганны миңа барыбер, барыбер. Калганны миңа барыбер, миңа барыбер, барыбер, миңа барыбер. Рәсәй төбәкләре буенча гизеп йөрүче Татарча Солянка концерты 7 декабрьдә Ижауда тукталыш ясаячак. Бу кичне сез Ландыш Нигъмәтҗанова, Илназ Бах, Илмира Сөләйманова, Мөнир Рахмаев, Илмира Нәгыймова, Ришат Фазлы Әхмәтов, Айгөл Рәхимова, Илнар Сәфиев һәм Гөлназ Сираеваны күрә алачаксыз. Концертта шулай ук чыгыш ясаячак Илдар Әхмәтов бу атнада хит-парадның 9-нчы урынында. Үзе генә түгел, Ләйсән Ямаева белән. Төшләремә кердең, сине сөям дидең, хәерлегә генә юрадың. Безне таныштыр дип, бергә кавыштыр дип, бер Худайдан гына сорадым. Йөрәгемнең гөле, яратканга сине йолдызым дип назлап өндәшәм. Юк еракта түгел, янарымда бүген, кал сине гомерлек янәшә. Юк еракта түгел, янарымда бүген, кал сине гомерлеккә янәшә. Җилләр булып истең, юлларымны кистең, көтмәгәндә чыктың каршыма. Шынга аша теләк, тиз-тиз тибә йөрәк, мәхәббәттә шулай ярсына. Йөрәгемнең гөле, яратканга сине йолдызым дип назлап өндәшәм. Юк еракта түгел, янарым
яннарымда бүген Қал сені ғымырлікке янашам Музыкаль койма хит-парадына бір юлы 2 туғанның келіп кіруі сирәк болса да була тұрған хәл. Мәсәлән, узган атналарда Илнар һәм Ленар Сәйфиевләр үзара көч сынашкан иде. Бу атнада ситуация кабатлана. Дилә белән Булат парлашып җырласа, Гүзәл белән Илдар үзара ярыша. Хәзер сүзне Илдар Хәкимовка бирик. Мин һаман яшим үткәннәрдә Бүгенеңдә яшә дисәләр дә Сагышларым җанны кисәләр дә Әйләнәм дә кайтам үткәннәргә Әйләнәм дә кайтам үткәннәргә Үткәнемә кайтам синең яныңа Моңсу күзләреңә табынырга Мин бит синнән берни өмет итмим Һәм рөхсәт тә көтмим сагынырга Һәм рөхсәт тә көтмим сагынырга Сагынам да сине эзләп Кайтып китәм кабат үткәннәргә Бүгенемдә сине табар өчен Үткән кире кайтмый дисәләр дә Татар җыры фестиваленең отышлы якларын саны китсәң, сана бетергесез. Ул татар җырларына, җырчыларына кызыксыну уятуда, аларны дөньяга танытуда, җырчыларның осталыкларын камилләштерүдә этәргеч булуда, милли традицияләребезне саклауда үз өлешен кертүдә. Фестивальнең тагын бер ягы сәләтле яшьләрне барлау. Бу уңайдан татар җырының ел ачышы номинациясе тамашачыларга ел саен яшьләр арасында тиз арада популярлык казанган иң шәп җырчыны тәкъдим итә. Мин исә бу номинациядә Ранил Нуриевны күрергә теләр идем. Миңа нәрсә булгандыр, шаярмый көлми идем, дөньяның матурлыгын күрмәдем. Берни дә кызык түгел, юктан да төшә күңел, нигә шулай икәнен мин белми идем. Син минем янымда, бар дөнья көлә хәзер, мин бөтен дөньяны кочарга әзер. Син минем янымда, бар нәрсә тәмле хәзер, тауларны күчерергә мин инде әзер. Сине яратуымны үзем дә белмәгәнмен, күкләрдән йолдыз эзләп йөргәнмен. Кадерне белмибез шул, югатып карамыйча, кояшсыз кала яздым мин аңламыйча. Син минем янымда, бар дөнья көлә хәзер, мин бөтен дөньяны кочарга әзер. Син минем янымда, бар нәрсә тәмле хәзер, тауларны күчерергә мин инде әзер. Татар җырларын яратучылар Татар радиосының тугры тыңлаучыларына әйләнә. Үзләренең яраткан җырлары, җырчылары өчен SMS-лар юллап, алар музыкаль койма хит-парадының радио версиясын төзилә инде. Ел дәвамында хит-парадтан төшмәгән җырчылар Татар җыры фестиваленең номинантына әйләнә дә инде. Шундыйларның берсе Индива. Аның Мизгелләр җыры беренче яңгырауда ук күпләрнең күңелен яулап алды.
Kilgen yazgı günler Ekiyetey sürlüydüler Minukları bilen iske düşer İstep kallatırgan mizgiller Güzeliydi süyük bakşaları Şevşek oktı hoş isli güller Mehabetning barmaz sokmakları Anlatılmazlar sihri mizgiller Güzeliydi süyük bakşaları Şevşek oktı hoş isli güller Mehabetning barmaz sokmakları Anlatılmazlar sihri mizgiller Dulkınlanıp siyu anlatkanda Kavuştular koynar irenler İske düşer nılı damlatkanda Abatlanmaz tatlı mizgiller Güzeliydi süyük bakşaları Şevşek oktı hoş isli güller Mehabetning barmaz sokmakları Anlatılmazlar sihri mizgiller Güzeliydi süyük bakşaları Şevşek oktı hoş isli güller Mehabetning barmaz sokmakları Anlatılmazlar sihri mizgiller Өр-яңа проект Шаян концерт бу юлы юмор сөючеләрне 5 декабрьдә Яшел Үзәндә, 8 декабрьдә Яршалы шәһәрендә көтеп кала. Яраткан җырчыларыгыз һәм юмор осталары сезнең кәефегезне һичшиксез күтәрер. Бу кичне сезнең өчен Ландыш Нигъмәтҗанова, Ришат Фазлы Әхмәтов, Илсия Бәдретдинова, Мөнир Әхмәев һәм Фирдус Тимаев җырлаячак. Фирдус җырлап кына калмас, мөгаен үзенең 1-2 фирменный мәзәгендә сөйләп җибәрер. Кызганыч, хит-парадыбыз мәзәкләр ярышы түгел. Алай булса, Фирдус бу ярышта беренче булыр иде. Söylesene deyip ısırıysın Sevmini şek tüzimsin Kırmış gülün senden başka Yalgızın işi keyizimsin Seyem canım üzülüp seyem Seyyü barılı dünyada Aşan canım sen bulmazsan Alır mina bu dünyada Seyem canım üzülüp seyem Seyyü barılı dünyada Aşan canım sen bulmazsan Alır mina bu dünyada Alsu yüzlerin ışağan Göktегі nurlı ayga Seyyesin mi deyip ısırama Anlıysanıdır bılayda Seyem canım üzülüp seyem Seyyü barılı dünyada Aşan canım sen bulmazsan Alır mina bu dünyada Seyem canım üzülüp seyem Seyyü barılı dünyada Aşan canım sen bulmazsan Alır mina bu dünyada Татар җыры 2012 номинантларын сайлап алу критерийлары бик гади. Җырчы башкарган җыр ел әйләнәсе радио һәм телевидениедә яңгырап торса, аның җырлары хит-парадлардан төшмәсә һәм җырчының дисклары, җыентыклары тиз арада сатылып бетсә, димәк ул номинант булырга лаек. Музыкаль койма хит-парадының 4нче урынында булган җырчыбыз бу критерийларның һәммәсенә дә җавап бирә. Без аның җырларын үлеп яратабыз, клипларын яратып карыйбыз, ә җыентыкларын сатып алмыйча калмыйбыз. Чөнки ул Айдар Галимов. Кышка кірген сайын төс сағышы Күшә бара минем күңелгә Тормыш бакчамдагы яшьлек гөлем Сары яфракларга күмелә Әйтерсең бер мизгел ни бары Үтелгән, сүтелгән гомерем Шул мизгел эчендә нишәмә тапкырлар Üzülüp yalgandı күңелем
Aytırsın bir mizgil min barın Ütilgen sütilgen gümürün Şu mizgil işinden işemme tapırlar Üzülüp yalgandı көңілім Üzler sarı kışlar salgın iken Uzun iken aysız tünleri Şunday yalgız tünde iş hatırlayım Garmın tartıp jırlap yürgenim Aytırsın bir mizgil ni barın Ütilgen sütilgen gümürün Şu mizgil işinden işemme tapırlar Üzülüp yalgandı көңілім Aytırsın bir mizgil ni barın Ütilgen sütilgen gümürün Şu mizgil işinden işemme tapırlar Üzülüp yalgandı көңілім Җырчы Ринат Рахматуллин һаман юлда, һаман концертлар куя. Шулай итеп 11 декабрьдә Әлмәттә, 13 Ярчалыда, 14 Түбән Камада аның сольный концертлары булачак. Килми калмагыз, дуслар. Бу атнада Ринат хит-парадның эшлеген ачып җибәрә. Кем язгансың бу тормышны, кем китабын укыган, берәүләр яши гөрләтеп Kimlerdir артта калган, кемгәдер биргән барында матурын рәхәтлеген, кайберләре аңламыйлар, нигә дип яшәгәнен, нигә син тормыш нигәсен, тигез түгел барсына, кеше бит ике яшәми. Шуңа күңел ярсыйла Бирсәң бир инде гомерне Гөрләтеп яшәсеннәр Җир йөзе булсын бер бөтен Без туганнар дисеннәр Әкиятәй булса иде тормышның эчтәлеге Кайгы хәсрәт күрмичәлә яшәсәң генә иде Бу дөньяга барыбыз да кунакка гына килгән Җырлыйк көлик шаярышыйк Калганын Ходай белгән Нигә син тормыш нигәсен Тигез түгел барсына Кеше бит ике яшәми Шуңа күңел ярсыйла Бирсәң бир инде гомерне Гөрләтеп яшәсеннәр Җир йөзе булсын бер бөтен Без туганнар дисеннәр Илдар Хакимов бу атнада әйткәнемчә, сөекле тормыш иптәше Гүзәл Уразова белән көч сынаша. Хәер, чыпчын джентльмен буларак Илдар беренчелекне минемчә Гүзәлгә бирергә әзер. Шуңа күрә Гүзәл бу атнада инде 2нче урынга менеп тә җитте. Яралама, жанны рәнҗетмәші, сине бит мине үзең сайладың. Урау, урау, юллар үтеп тагын, кырыс йөрәгемне яуладың. Авыр сүзләр әйтеп гәләтемә, тормыш юлын бергә үтәсе. Без утырткан назлы сөюгеләрбез, яңа бер
Яңа биреләнә бит әле. Яралама, ямьле тормыш булгач, бардыр аның кара бураны. Кояш чәчкән нурын бәхетемә, бәхетемә диеп карады. Авыр сүзләр әйтеп гәләтемә, тормыш юлын бергә үтәсен. Без утырткан назлы сөйгеләребез яңа биреләнә бит әле. Бу атнада беренче урын Иркәдә. Димәк, уңыш бу юлы аңа елмайган. Хәер, Иркәнең бу юлы гомумән уңышлы мизгелләргә бай булды. Күзләр генә тимәсен. 7 декабрьдә Уникста узачак сольный концертлары да күңелле мизгелләргә бай булсын дип телик тә, сүзне лидерның үзенә бирик. Я бозлы суга саласың, я утта яндырасың, я күккә алып очасың, я ташлап калдырасың. Авыл артындагы тауның итәге тулы җиләк, төшемдә син ак боз аты, өстеңдә аппак күлмәк. Безнең инешнең ярына аяк кырган карлыгач, карлыгачта хәбәрем юк, янымда син булмагач. Безнең инешнең ярына аяк кырган карлыгач, карлыгачта хәбәрем юк, янымда син булмагач. Безнең инешнең ярына аяк кырган карлыгач, карлыгачта хәбәрем юк, янымда син булмагач. Карлыгачта хәбәрем юк, янымда син булмагач. Хит-парадтагы урыннарны билгеләдек һәм шул ук вакытта елның иң мөһим, иң көтелгән вакыйгасы Татар җыры 2012 фестиваленең номинантлары нинди сыйфатларга ия булырга тиешлеген дә ачыкладык. Нәтиҗәдә номинантларның кайсысы лауреат булыр, моны без әлбәттә инде 22 декабрьдә генә беләчәкбез. Ә музыкаль кайма хит-парадының чираттагы чыгарылышы 7 көннән. Мин Айсыл Лерон дуслар, сезнең белән шушы мизгелләрдә саубулашам. Киләсе очрашуларга кадәр.